oynatma. Әнейте, менә Хасанов бар дейме? Belki аңа кирге шығырсың дей. Мен көрдім аны комментарияда. Әне yazғанын көрдім сен? Жоқ, сен yazғанын. Мен yazған. Жоқ, анда әне комментарий қалдырған. Әйде мен тыңлайын деп үстеме yazған әлі әне таң. Көргендім. Сен мен бит яздың да әлі бір күніне. Қошайын да әлі, о июнь айында ма? Мен баштан ойладым, сен мен подкастқа шақырасың деп. Анда екінші нағына Ол юморды мен лектор болсам, мен ашынды іші кіші мені динлеп ерекім нәрге дәріме. Мен ол ойынға ойнай башлайым. Кішіге керек екен, кішіге қызық екен, әйде әштейбіз мұны. Ләкен менен білем сенің қызың бар деп. Демек, болмай әлге. Әліге жоқ. Алын кеткенін күтер. Яра, аңлашылды. Райнур Хасанов, қоян барлыққа келді ол біздің бұл тусовкада. Платформа тусовкасында айтасың да. Жоқ, міне бүтін не, үншеп тұтарлар, анна біле қазір. 15 декабрьдан, ұзған елда, 2023 елда, бүтін дүния төрешілері форума шурасы тарafından мені рейс етіп сайладылар, шоу ұшманын. Тотар ешлері рейсі. Әйе. Но ғұмымен келгенде, ғұмымен платформ турында менде 2015-16 елардан біле башладым, түрлі шараларына үйрей башладым. Анар енді har yıl мен тода шешемге келейдім, 16 елдан башлап. Анар университетқа кіргеш, мектепні тамамағаш, волонтер болып келдім жедет фесқа. Шунан енді менің бұл платформда активист боларақ ішім башланып кетті. Анар енді ашық университет проекті, хам шуай көбірек проектларда қатнашып, әкірінген әміне шоу вазифаға нешікті мен шуай кіріп кеттім енді. Бұлай ғымым әміне шумдым деп айталабыз, аны 2019 жылынан февраль айында. Анда платформ өзінің социаль шетелерінде иғлан етті. Мына біздің яңа проект, ашық университет, хам біздің бірінші курс тарихқа бейлі болашақ. Мен шундай тілегім бар еді. Өзі біздің тарихыбызны теге тирентім үйренерге. Хам енді қарим ғаризалар уже все, ябылды. Мен Рашат абыға язам. Мені қабыл етсінер әлізін қарын, өзігіздің недірелім тәлер аша. Біздің блатларымыз бар ма ол дейді? Әйе. Язам, он только яры сөйлешіп қарамын дейді енді. Хам мені енді олалар, шақыралар. Шында мен бірінші ме, екінші ме дәрісте Айрат Файзрахманов білен танышам ол уақытта әлі. Ашық университет проектінің жетекшісі едім. Хам танышып кетеміз. Ол біле, мен IT юнәлішінде аны білгеш IT юнәлішінде оқығанны. Ол мен айта, міне біз ашық университетіні IT ясылыққа цифровой платформа боларақ кішілерге тілейбіз. Яғни онлайн университет боларақ енді. Сен болғанда, сен келгенде Айрат Файзрахманов офлайн болған енді, ме? Әйе, офлайн. Шынақы оптырадым, чинында ябыла набор. Анда бит онлайн болғанда меңләйен кіші болған. Әйе. Мында офлайн еді, яғышмасам 70 кіші бар, жеді бар. Бек көп кіші келген еді офлайн курсқа. Хам шында мына Айрат білен таныштым. Ол айтты, әйді біргешлік деп, мен прям сразу мен бұл идея бек ұшап кетті, мен жанландым, үйге қойтқаш, өзімнің группадағы кішілерге, университет оған, аларда шындай миле жанлы иделер, айтам, әйді мінәм шындай идея тәқдім еттілер, әйдегі септегі жылышық, ұлғашық, бірнеше кішіні шуай жеп алып, башта біз 9 кіші едік, анар 5-ке қатлы түштік, бірінші макетларын түшіріп, әлі 3-ші ме, 4-ші ме дәріске мен кетірдім уже міне келешек сайтының макетін неде А4-де шой түшіріп, хам анда Айрат абы білен Радиф абы аларына қарадылар, давар ашады. Анар келесі ұшырашу енді конгресс бинасында еді. Конгресс бинасында мен ол вақытта рейс еді Тәбрис. Тәбрис абы білен сөйлешіп, енді ол да резалық берді, әйдегі шішлейбіз. Шо айттырып біз башап жібердік, хам міне 19 жылының анда Иннополиста біздің бүтін дүния төрешілері форумы шурасының кеңейтіп келген отырышы еді. Хам шында міне бұл проектіні тәқдім еттік. Хам ноябрьда енді ғұмымен бүтін дүнияға тәқдім етілді. Шында пресс-конференция болған еді. Міне шу вақыттарда мен енді міне платформаға активист боларақ шумып кәмімдір деп ойым енді мен. Шунан бері шыға алмайсың енді. Кіріп баттың дейін. Кіріп баттым да әлі шығамын. Әлі шығырға да тілегім жоқ. Ғұмам, мен қолса мұндай жерден 90 шығып болмай. Мәселен, Линари кетті, Тәбрис абы дейдің, Линарин Линари дейсің. Неге? Еш ойырмасы болғанға нәрсе білен ойырыла бұл? Шынап әйткенде, мен Линариға 15 декабрьға қатылы ұзған оның опа дейді. Чүнки мен лицейда оқыдым, егітлер лицейі.
Шамил Усмановда, Икенче гимназия. икенче лицей-интернат. Вот Ай. икенче гимназия һәм ТНВ арасында бер шундый Мин бина бар. беләм, мин аны беләм. Әйе, менә Калганнар беләм икән. шунда мин укыдым, һәм анда безнең шундый бер кагыйдә иде. Әгәр дә кеше бер яшькә синнән олырак та, син абый, апа диясең. Һәм мәсәлән, мин 7нче сыйныфта укыйм икән, анда ниндер әйтик Артур дигән кеше ул 8нче сыйныфта икән. Миңа Артур абый дим һәм сез дип эндәшәм. Һәм ул минем шундый прям урысча әйтсәк привычкага кереп Әйе, китте. тәрбия булган инде Әйе, шундый. һәм Шундый сәер бу минем өчен, белмим. Ул бит минем аны бер әйткәнем бар инде подкастта. Туганнарга гына әйтелә торган сүз бит ул. Ул шундый интим сүз. Нигә аны менә тәсәкемгә әйтеп йөрү минем өчен ул дус түгел. Белмим, менә мин әйтә алмыйм. Менә Төркиядә беренче тапкыр булдым. Һәм анда хәтта официант бар. Миннән олырак. Миңа мәсәлән абиҗим диеләр иде. Абим. Ягъни алар да миңа теге ничектер абый дип эндәшә иделәр. Менә күбрәк ханым, беләсезме? туташ, әфәнде сүзләре туры килә мондаймы? Алай дип әйтеп була. Ә менә абый, апа. Ну, менә шуңа күрә мин хәзерге көндә хатын-кызларга апа димим. Чөнки алар никтер күбесе рәнҗи. Теге олыраяк мине итәсең. Мәсәлән, мин сиңа Ләйлә дим бит. Әйе. Абай Апа дисәм, син урышырга. әйе. Шуңа күрә Линарида инде әйтә иде, миңа Линария гына дигән. Әле Зөһрә булганда да Зөһрә апа дия иде миңа. Гүзәлиягә дә. Алар да инде берничә вакыттан соң әйтә иде миңа Зөһрә дип кенә эндәште. Менә бу теманы корал менә күтәреп чыгасы килә башлады минем чыннан да. Туташ ханым дип әйтү норма, әфәнде дип әйтеп норма, но апа, абый юк. Ләкин мин ничектер үзгәртәсем килә икән, мәсәлән, Илсур Раисов белән шашканда, Рөстәм Нургалиев шашканда мин аларга әйтәм: Илсур абый, Рөстәм абый, дисәм дә алар бай борылып карыйлар да син әйткәнне тыңлый башлыйлар. Чөнки алар да сине гаилә итеп хис итәләр. Чөнки син бу шундый манипулятивный триггер, аңлыйсыңмы? Аны кулланганда дөрес дип атырга кирәк. Гел әйтеп йөрсәң, ул атмаячак. Алар күнеккәннәр Илсур Раисович дигәнгә, анда кемдер әйтә Илсур абый дип. Һәм ул бу ниндер теге уникаль шундый обращение. Әйе. Кайнатма. Дуслар, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Сез аны я карыйсыз, я тыңлыйсыз. Болгар радиосында тыңлыйсыз әлбәттә, карыйсыз Ями Music платформаларында. Һәм без бу подкастка чакырабыз билгеле һәм сәләтле шәхесләрне. Бүген кунакта бездә Райнур Хасанов. Ул да булса матур егет, ипле егет, тәртипле егет. Мөләйем егет, менә карас, яңа сүз чыкты, мөләйем. Чөнки чыннан да синең ниндидер нәмәндә холкың, син үзеңне кеше белмәсә дә яраттыра беләсең. Нәтиҗә интервьюларны караганда син комментарийларны укыгансыңдыр инде, шундый. Алар бит сине белмиләр, ләкин инде сокланып нәрсәдер инде язалар. Нәрсәдән чыга микән ул? Ничек уйлыйсың? Кыяфәткә карап кеше белән шайтып, лукизм аркасында инде бәяләмә бирәме? Нәрсәдән микән? Чынлап әйткәндә әйтә алмыйм. Анализлаган юк име? Алай анализлаган юк. Бәлки, ну мин еш елмаям. Бәлки ул бик зур роль уйныйдыр. Теге елмаю. Безнең бит барыбер татарларның кыяфәте нинди булырга тиеш икән дигән шундый бәяләмә бар башта име. Кара күзле, кара чәчле, менә минем кебек инде. Шундый татарлар шундый була ул. Син ул менә чын күңелдән әйткәндә зәңгәр күзле, ак тәнле, бу радиода булмаган кеше, тыңлаган кешеләргә әйтәм инде мин моны, син алар видеодан төшергәндә күрәләр сине инде икәнен. Син ничек аңлатасың моны? Каян килгән синең тамырларың? Тикшердегезме шәҗәрәне? Әйе, әгәр дә инде мин гомумән үзем тумышым белән Башкортстаннан, Бәләбәй дигән шәһәрдән, анда 60 мең кеше яши. Шундый чуаш, татар шәһәре инде күбрәк. Татарстаннан ерак түгел, шу чигеннән 70 километр тирәсе инде. Әгәр дә инде әти ягымнан карасак, әтием минем Башкортстанның Миякә дигән районыннан чыккан. Әгәр дә аның тарихына күз салсак, инде шу аларның шу авыл тарихи китабы бар. Аны укыган идем. Алар инде Казан арты татарлары, ягъни шу Явыз Иван гаскәрләре яулап алгач Казанны алар сугыша, менә бу Башкортстан территорияларына, хәзерге Башкортстан территорияларына килеп җиткәннәр. Әни ягыннан инде бераз соңрак, ул 1707 еллар. Әни үзе Күгәрчен районыннан инде, анда күбрәк башкортлар яши. Һәм инде менә бердән-бер башкорт, ике башкорт авылы арасында бер татар авылы, Угар дигән. Әнием шул авылдан тумышы белән. Болай инде тарихка күз салсак, 1707 еллар Актаныш Магызнакаймы, хәзер хәтерләп бетмим. Шул яклардан инде әти бабаларыбыз әни ягыннан күчеп килгән шул җирләргә.
Аңлашылды. Ә син әтигә ошаганмы, әнигә тартканмы кайсы? Ничек әйтелер? Әни әйтәгел характерым һәм гомумән бөтен як белән әтигә ошаганмын дип, ләкин мин улым икесеннән дә нәрсәнедер алганмындыр. Аңлашылды. Ошо 100 буенча әйтә алмыйм. Ярар, Белмим, тикшереп карабыз. бик бәлки әтигә ошаганмындыр күрән инде. Егетләр әтигә тартырга мөмкин. Кара, безнең бүгенге темабыз ул име ясалма фәһем. Нәрсәгә мин моны турында сөйләшәсем килә, чөнки мин моны бик кызыксынам, кайгырам, кайсыдыр мизгелләрдә, нидер куркуларым бар. Син бит инде бу темада бик яхшы йөзәсең, син безгә аңлатып китерсең инде, име? Нәрсә ул ясалма фәһем? Дөресме моның тәрҗемәсе татар теленә беренчедән шуны сүз килгән мин. Чөнки мин беләм, теге урыс теленә дөрес тәрҗемә ителмәгән дип күп кеше сөйли. Шуңа кеше аңлап бетерә алмый мәгънәсен ул сүзнең. Име? Татар теленә ул дөрес тәрҗемә ителгәнме дип уйлыйсың син? Ничек дөресрәк булыр яки? Менә без беренче тапкыр ясалма фәһем терминын, гомумән мин ясалма фәһем дигән термин белән таныштым узган елны татар телендә. Чөнки без менә Сәйдәш Мифтахов дигән егет белән Ачык университет проекты кысаларында ясалма фәһем буенча вебинар үткәрергә булдык. Чөнки ул технология 2023 елда бик зур популярлык алды һәм хәзер дә популяр. Төрле сервислар барлыкка килде һәм без әйдә инде татар телендә менә шул сервислар турында сөйлик дидек тә һәм без бер чат ачтык һәм анда языша башладылар. Кемдер әйтә ясалма интеллект дип әйтергә кирәк, кемдер анда ясалма аң, кемдер анда шәхле фәһемме, шундый төрле терминнар, аннары безнең Амил дигән бер егетебез бар, син аны беләсең. Ул үзе теге филолог булмаса да, ләкин татар телен бик камил дәрәҗәдә белә һәм ул әйтә, дөресрәге булачак ясалма фәһем. Һәм инде без ярый, шулай булсын, без сиңа ышанабыз. Һәм шул терминны алдык та һәм инде менә хәзерге көнгә хәтле кулланабыз. Һәм ничектер ул менә ясалма фәһем термины киң җәмәгатьчелеккә таралды дип тә. Шуннан да Айдар Шәйхиннәр, Айрат Фәйзрахмановлар, Рәдиф Кашаповларны безне хөрмәт иткән егетләр инде, алар теге татар телендә фикер йөртә белә торган кешеләр, ул терминны кабул иткәннәр икән бер сүздә әйтмичә. Чөнки мин бер нинди дә теге безнең чатларда, уртак чатларда алай әйтергә ярамый дигән сүзне ишетмәдем, укымадым. Алар беренче язачан, беренче әйтеп, менә булай әйтергә ярамый, димәк, аларга ошаган. Әйе. Ну, гомумән кайвакыт кешеләр чынлап әйткәндә аңлап бетмиләр. Мәсәлән, яңа килгән кеше нәрсә ул ясалма фәһем. Шуңа ясалма фәһем дисең дә, аннары ясалма интеллект дип әйтеп бетәсең дә, кеше инде теге рус теле белән аналогия китереп, бу искусственный интеллект икән дип. Шуңа күрә ясалма фәһем, ясалма интеллект дип инде без куанырга тырышабыз. Кергән ясалма фәһем, Аллага шөкер, кереп китте инде. Кіріп кетті. Терминна все, ризалык бирәбез, шулай дип калдырабыз әйсә. Ясалма фәһем дип сөйләшәбез гомергелеккә хәзерге. Димәк, хәзер бит инде әйтәсем, 20нче еллардан кирә башлады. Ул әкренне керә башлады, име? Хәзер инде бөтенләй популяр. Мин ансыз үземне көнемдә күз алдыма китерә алмыйм. Менә без хәзер синбә утырабыз IT паркта, име студияда төшереп. Монда бар безнең министр цифровизации. Айрат Хайруллин. Һәм аның үзенең боты бар. Мин шул ботка кирдем дә, шундый уңайлы ул. Сиңа промпт диләр инде, задача. Син язасың да име, әйтәсең. Менә син хәзер SMM белгеч. Миңа мондай текст язып бир дим дә мин аңа име. 10 җөмләдән аңа язарга кирәк. 10 җөмләме, 5 пункттанмы. Һәм ул миңа язып сала. Всё. Әйе. Гомумән әгәр дә карасак, менә бөтен дөньяга ясалма фәһем күп кешеләрнең шул ChatGPT дигән сервис белән ассоциацияларына. Әйе. Чөнки ChatGPT чыннан да бик популяр булып китте. Аның 2 айгамы, 3 айгамы бер яңа версиялары чыгып тора. Һәрберсе ничегә әйтергә? Акылы арта инде. Акылы арта, һәр версия саен. Һәм инде мин менә белгәнчә, шул безнең министрның боты шул ChatGPT нигезендә эшләнгән. Өченчесе бугай бөтенләй ул яңармый да. Ул менә ансы, ул татарчасын начарак белә. Менә без күптән түгел генә егетләр кызлар белән утырдык бер кофейняда һәм безгә бер идея килде инде. Ул мультфильм эшләргә, теге рәсем төшерәдер, шундый мультфильм. Безнең берничә рәссам бар. Һәм инде biz инде исемнәрне дә анда геройларның геройларның исемнәрен дә уйлап таптык, нәрсә эшләячәкләрен дә уйлап таптык. Хәзер инде менә сценарий язарга кирәк, татар телендә язарга кирәк.
И мен искә төштем, ChatGPT 4o, дүрт у татарча яхшы яза. Камил түгел яки камил дәрәҗәдә түгел, яки яхшы яза. Һәм мин русчага промпт язып җибәрдем. Без безimiz карыйбыз. Ул шулай менә әдәби телдә матур иттереп ул хикәяне язып бирде. Без аңа теге төп моментларын, төп сюжетларын яздык, төп геройларын, кем, нәрсә эшли, кайда күрешергә тиешләр. Ау инде теге менә төрле әдәби шундый Кызыклы алымнар кызыклы алымнарны куанып, матур иттереп, хәтта диалогларны төзеп, сценарийларны, теге кадрларны раскадровка эшләп безгә язып бирде. Ничә минутта? 2-3 минут. Без моны белмим, 1-2 көн эшләр идек. Әлбәттә, әле ул туктаусыз утырып эшлисең бит аны, башка утырып. Монда 2-3 минут җитте. Әзрәк кенә корректура кирәк инде андаймы? Әлбәттә карап чыгарга кирәк. Кай вакытында татарчасы әзрәк нирәк, дөресрәк тә түгел, ләкин 98% идеально. Без менә хәзер куркырга тиешмисең инде моннан? Кая, язучылар кая китә хәзер, драматурглар кая китә? Ой, беләсеңме, менә берничә менә бу көнгә хәтле мин бик куркмыйдым. Хәзер куркам. Хәзер менә берничә кеше белән сөйләшкәч, чыннан да менә мин үзем һәр көн аны куанам. И ниндидер менә мәсәлән, мин татарча теге үземне камил дәрәҗәдә беләм дип әйтә алмыйм. Сөйләй аша алам, ләкин язганда хаталар җибәрәм. Һәм мәсәлән, социаль челләрдә пост куйыр алдында татар телендә мин аны алам һәм ChatGPT-га тыгам. 4o әйтәм менә татар телендә тикшер, грамматик, анда төрле хаталарны инде. Ул миңа тикшереп бирә, кайда хаталар бар, кайда дөрес сүзләрне кулланмаган, бөтенсен язып бирә. Һәм инде менә уйлыйм, элек мин үзем шул текстны карап, берничә тапкыр үтә идем, тикшерә идем, башымны эшләтә идем. Хәзер мин аны ChatGPT-га гына бирәм. Һәм хәзер минем теге баш деградациягә барамы? Яки бармыймы? Менә шундый сорау миңа башка килә башлады. Һәм күп кенә, мәсәлән, элек хатларында, мәсәлән, үзем яза идем, хәзер теге узак вакыт сарыф итәсе килми бу эшкә. ChatGPT-га аңлатып бирдем, бер 5-6 җөмлә белән. Ул сиңа 1-2 битлек хат язып бирде. И бер яктан теге син вакытыңны үзеңне дөрес кулланасың, икенче яктан нәрсәгә китерер микән бу шундый яхшы, ачык сорау. Мин дә аны беләм, безне ичек итәдем. Әлегә ChatGPT-лар ясалма фәһемле татар телен белмәгәнгә күрә, без әлегә безсез булдырып булмаячак. Мәйтәм, текстны яза алмый, әлегә дип булган ише, бер ел элек кенә Мишасия бирдем. Чөнки шуннан да, мәйтәм, минем кебек исемен белгеч юк. Ике телендә белә торган. Мин аны әле кирәк, хәзер кирәк булмаячакмы бит мин? Менә бу әйбернең яхшы ягы да бар. Димәк, татар теле бер кашан да бетмәячәк. Чөнки ул менә цифрлы ясалыкка кереп утыра, ясалма фәһемгә кереп утыра. Һәм әйтик менә иң негатив сценарийны карасак та, әйтик менә бер 30 ел үтте, анда татарча белүче бер Мин генә калдым. Син генә яки мин генә, әйтик менә 100 мең кеше калды. Һәм ниндидер менә шундый тарих бит ул цикл әйбер. Ягъни, мәсәлән, кешеләрдә инде татарларда инде лидер килеп чыга. Һәм әйтә, безнең бит үзебезнең туган телебез бар, без бит икенче халык, татарлар. Безгә хәтта телне өйрәнергә кирәк. Ягъни менә шулай ясалма фәһемгә керәләр. Цифрлы ясалыкта калган бөтен мәгълүматны алып, яңадан ничектер телне Трендка кертсә инде. Тренд мисаны бик яхшы аңлыйм. Ләкин хәзерге вакытта уйлап карам, күзек кияк шейме, күзектә инде бар микрофон. Һәм мин Кытай егете белән сөйләшкәндә, мин инде аны татарча ишетергә мөмкинмен. Аңлыйсыңмы? Миңа телне өйрәнергә кирәк түгел. Шундый моментка килеп җитәчәк без дигәнне аңлыйм мин. Һәм мин синең кебек курка башлыйм. Без бит телне нәрсәгә өйрәнәдерик? Нейрон бәйләнешләр үссеннәр өчен, акылны йөртер өчен. Хәзер ул кирәкми, без иренә башлаячакбыз буша. Безнең вакытыбыз күбәя. Беләсеңме, менә шул ChatGPT-ны бу кулланырга укытучы кебегрәк. Мәсәлән, әйтик, гади аудиториядә син укытучыга ниндидер сорауларны бирә алмыйсың, чөнки син уяласың. Монда икенче кешеләр утыра, син берәр сорау бирәсең, ул шундый гади сорау икән, бөтенесе көлер дип уйлыйсың, шундый барыбер хис кешеләрдә бар, Менә ChatGPT-га син әйтәсең, менә син хәзер, мәсәлән, математик укытучысы. Мәсәлән, мин шәхсән ничек куандым. Имтиханга хәзерләнер алдында университетта вышмат буенча мин аңа әйттем, менә син шундый укытучы, хәзер мин сиңа менә
терминологияларын айтам, сен миңа гади тел белән аңлатып бир. И ул миңа аңлата башлый. Мин тагын да яхшырак бу теманы аңлыйм. Әгәр дә мәсәлән интернетта эзли башласам, вакыт узак китәчәк. Һәм әле мин 100% теге миңа кирәкле, мин аңлый торган материалны таба алмаячакмын. Аны да син ясама фәһемгә инструкция бирдең, аңлаттың, нинди нәтиҗә миңа кирәк икәнлеген аңлаттың, һәм ул шуны аңлап, сиңа дөрес итеп, матур итеп җавап бирә. Әгәр дә син аны да аңламасаң, син тагын да сорыйсың аны, аңлатып бир. Һәм күпме телисең, сиңа сораулар бирә аласың. Ул синнән көлмәячәк. Ул синнән көлмәячәк. Аннары тагын бер кызыклы момент, менә күптән түгел генә мин үземнең компьютерга прям шу ChatGPT-ның кулланмасын, кушымтасын йөкләдем. Һәм аның бар икән тавыш белән сөйләшә торган версиясы. Мен аны куйдым, и без аның белән менә шулай сөйләштек. Чын кеше кебек. Мен аңа сөйлим, ул бит менә соңгы версиялар татарча да аңлый, мен аңа татарча да әйтәм. Ул миңа татарча да шундый фин акценты белән җавап бирергә тырыша инде. Һәм мәсәлән мен әйтәм, менә мин хәзер шундый ситуация килеп чыкты, менә ниндирәк карар кабул итәргә микән? Әйдә менә бөтен плюсларын, минусларын да бергә карыйк дип мен аңа сөйли башладым, аңлата башладым, ул менә шулай әйтә, булай әйтә. Әлбәттә ул инде теге менә шулай эшләй дип әйтә алмый, аның теге инструкциясында да язылган, теге Кодында. Ниндидер ул теге сиңа карар гел син Кабул итәргә гел карарны кеше кабул итә. Ләкин ниндидер теге плюсларын, минусларын табып, сиңа ниндидер дөрес карар кабул итәргә ярдәм итә инде. Шуңа күрә менә мин аның турында белә идем. Ул 1-2 ай элек алар чыгардылар шул версияны. Ләкин әле кулланып караган юк иде һәм бик кызык булды инде. Менә кара диалогта әйтеп булай эмес, яшьтә була булар белән. Менә бит ничек кызык. Кара, син әйттең, җиңелчә аңлата ала дип. Кеше аңлатамны җиңелчә, мәсәлән, бар бит инде двоичный система, ике сонлы системаны җиңелчә аңламаган кешеләргә сөйләп китә аласыңмы син? Ничек син аны аңлатырың әбиләргә мәсәлән? Миңа авыр, мин аңлата алмас идем. Менә чынлап әйтәм, мин үзем ул теманы яхшы аңласам да, минем анда аңлату сәләтләрем бик юк. Шуңа күрә теге җиңел итеп тырышып карар идем, ләкин кеше аңлар идеме мине, ансы инде икенче сорау. Шуңа күрә менә ясама фәһемгә син әйтәсең, конкретно менә мин мәсәлән, әйтик, миңа шул двоичный системаны аңлатып бир, мәсәлән, алма белән кишердә. Һәм ул алма белән кишердә син аңлатып бирә. Шуңа күрә монда җиңелрәк килеп чыга инде. Кеше аңлатқанга карап. Юк, менә чыннан да менә безнең әбиләрне карыйм, әниләрне карыйм. Анасы менә минем үзем, миңа хәзер 39 име. Мин укыганда информатика шундый начар. Ул компьютерлар барлыкка гына килде. Безгә теге тычканга, мышкага карап кына утырырга ярый иде. Без киләбез информатика дәресенә, име безнең токтаган сер язылган. Кулланырга ярамый компьютер белән. Син бай гына утырасың карап. Әлбәттә без информатиканы бөтенләй белмибез. Сезнең чыр балалар инде информатикадан сер язгансыз, әзерләнгәнсез, сез инде кодить, кодлар яза белгәнсез вакытында, име? Безнең гомумән информатика фән бик кызык уза иде. Безнең укыган җирдә шундый бер ни бар иде инде, принцип самообразование. Татарчасы ничек булай икән? Үзеңне укыта, үзең белемне табасың инде, име? Менә укытучы информатика дәресендә безгә бирем бирә иде һәм әйтә иде. Менә сезнең бар интернет, һәм шул интернетны сез дөрес кулланырга өйрәнергә тиешсез. Сез үзегез интернетта табасыз һәм шул биремне эшлисез. Әгәр дә ниндидер сораулар була икән, ниндидер теге аңламаган моментлар сез миннән килеп сорый аласыз. Ягъни укытучы теге ментор буларак кына катнашты. Һәм миңа калса бу бик шундый яхшы әйбер. Укытучы үзе аңлатмый, укытучы безгә теге эзләргә өйрәтә. Без шулай өйрәнеп, үз аллы күп кенә теге материалларны яхшы аңладык дип әйтә алам мин. Бу бит дөрес, мин дә хәзерге вакытта бит сәман белгечләрне укытам, име? Һәм мин анда әйтәм, бөтен белем инде интернетта бар. Мин сезгә берне, чыннан да бер дәрестә бирмим аларга. Мин аларга биремнәрне биреп утырам, име? Шул биремнәрне биреп, син беләсең. Мин дә катнаштым. Кыска чәнчтә. Мин анда бит бернинди яңалык бирмим. Мин бирәм, һәм ул биремне эшләргә дигән этергеч кенә бирәм. Бетте. Калганын кеше үзе эзләп табарга тиеш. Чөнки менә 11-нче сыйныфны бетерәбез, университетны бетерәбез. Укытучылар бит булмаячак безнең. Безнең шул интернет була, хәзер инде ChatGPT бар. Шулар белән генә кулланып, нәрсәдер өйрәнә алабыз. Шуңа күрә миңа калса бу бик яхшы навык.
Ну әйе, мен де айтам инде. Любопытство ниче була ул? Татарча. Любопытство. Менә шул сүз инде. Ай. Менә шул сүз инде. Менә шундый булырга кирәк. Гел теге эзләнүчән булырга кирәк, эзләнергә тырышырга. Чөнки син менә кешедән өйрәнгәнсең икән сорап йөрергә, име? Бер мизгел ул туйдыра башлый. Мин син интернетың юкмы әллә? Ничек син аны миннән сорыйсың? Менә блогер буларак та миңа геләсәләр. Ләйлә ул билетны ничек сатып алырга микән? Кайвакыт шундый гади сораулар бирәләр. Әйе, мен Ходаем, ничек яшисең син бу тормышта? Кайнатма. Достлар, татар телендә милли проектларны булдыру бик авыр, сез моны әлбәттә беләсез, ләкин сез безгә ярдәм итә аласыз. Матди яктан ярдәм итә аласыз. Кушылыгыз Boosty-га, язылыгыз, сылтамагызда, видео астында һәм безнең партнерларыбыз булыгыз. Рәхмәт. Беләсезме, ничек атырыйм двоичный системаны? Ничек атырыйм? Биләргә түгел, әлбәттә, биләр аны аңламаячак, ләкин әти белән әни аңларга мөмкиннәр. True һәм false. Шым барлык һәм хата, име? Һәм нолик ул кушу, бирле ул сүндерү. Һәм безнең бит компьютерларда бөтен мондый значок та бар. Включить и выключить дигән значок та, дигән 0 белән 1-не кушканнар икән. Мин аны белгәчтен, минем менә бөтен булган картинкам кушылды да куйды, бөтен пазлар җыелды. Мин бөтенләй аңламыйм, ул 0 белән 1-не бөтенләй. Аблай кечтен әйтәм, ул кушуда икән, шул вакытта сүндерүдә. Менә. Һәм тагын менә код дигән китап бар, код. Укымадым, шундый кыйбатлы китап ул, миңа аны бүләйттер. Шундый зур ул. Һәм анда аңлаталар, дельфиннар да бит кенә кул. Кул микән, нисем икән? Канат. Канат. 1 һәм 0. 1 һәм 0. Безнең 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 булса, аларда 1 һәм сразу 0. И шулай санарга өйрәтәләр. 1-дән алып 0-га тик кенә санап була икән дип. Менә ул шундый кызык, менә ул китапны мин бөтен менә аңламыйсыз икән информатиканы бөтенләй белмисез икән, аны алып, шундый җиңел әйберләр аңлатыла. Ул телеграммаларны җибәргәннәр итендерек, азбука Морзе. Ул да двоичный система. Аны сукырлар өчен эшләнелгән нәтиге брайль шрифты да шул двоичный система икән. Бөтенләй бер шуңа бәйләнгән, без аны яшибез, име, аны аңламыйчы, белмичә. Шулай шул. Ну, мәсәлән, кайбер менә син уйсындырай, менә 1-0 әйе аңа нигезләнгән, ләкин менә шул әйтик программированиены алсак, теге 95%-та ул белем бик кирәк түгел. Әлбәттә, син аны белергә тиешсең, чөнки бу нигез һәм ниндидер теге авыр операциялар эшләгән вакытта ул кирәк булырга мөмкин. Ләкин 90% вакытта ул әйбер гади программалар язганда бик кирәк тә түгел. Нәрсә кирәк? Нәрсә кирәк? Математика? Математикада менә кирәк микән ул? Синең, наверное, шундый теге урысча технический склад ума булырга тиеш. Дип уйлыйм мин. Әйе. Но аны булсын өчен математиканы әлбәттә яхшы белергә кирәк. Ләкин математикада менә без вышматта бик күп әйберләр өйрәндек. Һәм гади менә мәсәлән сайтлар, мобиль кушымталар эшләү өчен ул вышмат бик кирәк түгел. Ну, бәлки анда нидер авыр ситуацияларда гына кирәк булырга мөмкин. Менә гади әйберләр язганда син инглиз телен белергә тиешсең, чөнки бөтен әйберләр, бөтен яңалыклар инглиз телендә чыга. IT-да яңалыклар ай сайын. Икенчесе, шул код яза торган телнең синтаксисын белергә тиешсең. Һәм өченчесе, менә һәрбер кушым, менә әйтик, мәсәлән, сайтны эшләгәндә бар теге алдан икенче программистлар эшләп калган шундый скелет. Ул фреймворк дип атала инде. Һәм шул фреймворкны куллана белергә тиешсең. Алар бик күп. Мәсәлән, мин үзем теге Python разработчик һәм Django дигән фреймворкны кулланам, әйе. Һәм менә шул Pythonның синтаксисын өйрәндем, Djangoны өйрәндем, әлбәттә математиканы аңлыйм. Һәм всё, мин яза алам, инглиз телен беләм, инглизчә укый алам. Мин уйлыйм әле тагын менә теге логик мышление, мантык булырга тиеш. Мантык булмаса, бөтенләй аны эшләп булмый. Аны бит менә мин үзем берничә тапкыр инде кирип караган бар бассейнга, теге монда безгә бушка бит укыталар, IT-да, Казанда. Мин берничә тапкыр кергәнем бар. Һәм менә игел бер урында туктап калам мин. Мин аңламыйм инде логикасын, менә кодның.
başıma kelmi. Ne bu şokmak, bulay minsin işin, mene mındı cümle, ana hazır ne bizni sistemlisi oңашылмаган сүзләр тибеп тыйлырга мөмкин ул. Ләкин ул шундый кызык. Менә матрицаны карыйсың бит, матрица киносын. Анда теге егет утыра карап, анда соннарына төшеп утыра, ул соннарга карап, аңлый, нәрсәләр күрә. Инәк шулай ук безнең белән утырган укыган егетләр нәрсәләр язып утыралар да, алар күрәләр ул шакмакның ничек күчкәнен язудан. Мин кашан мин күрә башлаячакмын сезнең кебек. Мин аңламыйм кая күчә ул шакмак мәйтәм. Шундый кызык ул. Әйе, ну, логика булырга тиеш, әйе, әлбәттә. Бу эштә. Ничек син аны аңладың, ничек син аны күрә башладың? Әйтәле, пожалуйста, мин аны ничек минем булып чыкмый ул? Шуна биткәндә белмим. Мин әйтә алмам, менә ничек миңа программирование килдем. Менә мин Бәләбәйдә татар гимназиясын бетердем. 6-нчы сыйныфны бетереп, киттем монда шул егетләр лицейына укырга Анда кирдем. инглиз теле һәм түрк теленә басым ясалган бит инде күбрәк. Бездә вакытта шулай иде. Хәзерге көндә күбрәк математика, анда шуна биткәндә төрле юнәлешләргә. Ул вакытта менә без имтиханнарны бирдек, укырга кирдек. Һәм мин башта биолог булырга теләгән идем, чөнки биологияны яхшы аңлый идем. Ләкин зоологияны өйрәнә башлагач, никтер миңа бик ошамый башлады бу фән. Анда гомумән тик бакаларны кисергә кирәк. Шул әйберләрне никтер мин теге бик андай әйберләрне яратып бетмим. Шуңа күрә мин эзли башладым икенче үземнең өчен юнәлешләр. Анда җәмгыять белемен карадым. Шул теге теләк бар иде, ничектер сәясәткә кереп китәргә. Менә бу миңа ярдәм итер дип уйлаган идем. Аның белән кызыксынып карадым. Аннары менә бер көнне безнең информатика дәресендә безнең үзебезнең укытучыбыз бар. Ләкин ул көнне конференцияга китте һәм икенче укытучы килде. Рамил абый карасагыз сәлам. Ул керде һәм безгә бер шундый видео куйды. Анда Билл Гейтс, Марк Цукерберг һәм тагын нидер шул IT өлкәсендә билгеле булган шәхесләр аңлаталар, нигә безгә программированиены, программа язуны өйрәнергә кирәк. Һәм мин аларга карап, шундый ничектер илһам алдым. Һәм шул дәрестән соң Рамил абыйга килеп әйттем, менә минем өйрәнәсем килә, нәрсәдән башларга кирәк дип сорадым. Ул миңа аңлата башлады инде, берничә сайт бирде. Менә ул үзе аңлатып тормады, ничек нәрсәне өйрәнергә, нәрсәне эшләргә. Ул миңа бирде берничә сылтама. Ул менә май ае иде. Менә җәй буе шуны өйрән. Мин җәй буе утырдым, бөтен сайтны эшләп беттем дә килдем. 9-нчы сыйныф идем ул, 8-нчеме? Хәтерләп бетмим инде. Килдем һәм әйтәм, менә бу сайтны 9-нчы үзем уздым инде. Әтидән дә сораганым, үземә яңа компьютер алып бир. Ул компьютер 10 ел эшләде, әле менә күптән түгел генә алмаштырырга туры килде инде. Һәм килдем дә аннары менә шул вакытны безнең мәктәпне укып бетергән бер абый бар, Кәрим исемле. Ул лицейда безнең Android буенча курслар ачып җибәрде. Ә мин шул миңа бит менә чыннан да нидер сайтлар кушымталар эшләргә кызык. Һәм мин бардым шул курсларга. Ярты ел укыдым һәм беренче кушымта буларак без Серле Казан дигән кушымта эшләдек. Ул хәзер эшләми, Android өчен инде ул. Ул менә татар телендә Казан буенча төрле маршрутлар төзи иде. Биналарның мәгълүматын, тарихын өйрәнә ала идем ул кушымта аша. Һәм шул менә кушымтаны без беренче иттереп тәкъдим иттек. Безнең елга 2 тапкыр татар теле проектлары ярминкәсе уза иде. Рәшат абый уздыра иде инде. Күп кенә төрле кунаклар килә иделәр, карый иделәр. Һәм без шунда инвесторлар изисен димештер ки. Инвесторлар, анда потенциаль кулланучылар, төрле кешеләр инде. Бай карыйлар, беләләр, журналистлар киләләр, язалар. Менә беренче проект итеп без шуны тәкъдим иттек. Аннары инде теге энтузиазм бит бар, бер бетә, күпмедер вакыттан соң акча булмаса инде. Менә минем дә ул проектта энтузиазм бетте һәм без аннары Рәшат абый, Арслан дигән егет, Ирек дигән абый бар иде. Без менә Җиһан дигән бер проект булдырга булдык. Без татар телендә, инглиз теленнән, рус теленнән шунда кызыклы, позитив булган мәкаләләрне, лайфхакларны тәрҗемә идек. Мен анда сайт эшләп куйдым инде, ул конструктор да иде ул вакытта. Матур гына шунда матур төсләрдә
сайт иде. ВК төркемен ачтык, анда 1000ден артык кеше безнең җыелды һәм көненә менә сайтка 50-70 кеше керә иде. Без көн саен тырыша идек бер мәкалә чыгарып барырга. Ул вакытта әле гыйлем проекты Айдар Шайхин бик шундый пик иде. Шулай ук атна сайынмы, көн сайынмы нидер постлар чыгып бара иде, мәкаләләр. Ул да безне илһам ала идек без ул проекттан. Һәм инде менә Җиһан дигән проектны булдырып, ул безнең 2 ел эшләдеме? Акча китерәме соң менә? Ул менә 50-70 кеше керүнең мәгънәсе бармы? мин уйладым, менә хәзер реклама куербыз, акча эшләрбез дип. Мин кирдем Google сервисына, төрле агрегаторлар бар бит. И менә үземнең шул сайтны куйдык. И модерация узганда әйтәләр, татар телле сайтларга без реклама куябыз дип. Шуңа күрә инде бу проект безгә акча китермәде. Бу бары тик инде безнең энтузиазмда гына эшләде. Бер вакыт без грант җиңгән идек, камера оттык. Һәм шул камера белән төрле анда видеолар төшергән идек. Шуны гына хәтерлим. Абай теге энтузиазмда башта без 4 кеше идек, аннары тагын берничә кеше кушылды. Язучылар төрле мәкаләләр җибәрә иде, без аларны карап, анда Рашат абый редактуры эшләп уздыра идек инде. Ну менә әле дә кирәк бит нинди проект. Әле дә юк хәзерге. Без менә чынлап әйткәндә аны дәвам иттерә алган идек. Ул менә безнең тукталды 11 сыйныфта, шул еге вакытында инде. Еге килде, безнең теге фокус. Инде, конечно, приоритетлар икенче. Фокус имтиханга булды. Аннары инде университет башланып китте. Университетта менә беренче курс шул ачык университет белән инде шул юнәлешкә китте. Хәзер инде ул проект ябык. Аның ВК төркеме бар, сайты инде бетте. Ну, кызыклы вакыт иде. Мин әле киләм беренче тәне позитив индир китапларны укырсы киләм, психология китапларны укырсы киләм, индир шуннан да лайфхаклар татарча булса, шундый рәхәт булыр. Мин хәтердим, аны ачык университетта сөйләде бугай Булат бит әле мен исеме. Ул әйткән, нәрсәгә татар теле юк интернетта дип. Чөнки менә бер кеше дә әби була да интернетка кереп име, яки индир апа, ул как вымыть окна до чистоты дип яза, аңлыйсыңмы? Ул язмый татарча. Тәрәзәләрен җуырга микән дип. Чөнки анда мәгълүмат юк. Андый мәгълүмат булырга тиеш, шундый инструкцияләрдә булырга тиеш, аңлыйсыңмы? Нигә менә хәзер YouTube'ны ябалар дип куркалар име? Аны ябылмый бит. Ничә ябасың сен? Анда бит бөтен тормышта булган бөтен инструкцияләр бар. Бернди ВКонтактега шоуларны күчерәләр дә име, матур шоуларны. Ну бит без YouTube'ка шоу карарга кирмибез. Без робот пылесосны ничек җуырга дип керәбез. Менә шундай әйберләр дә булырга тиеш татар телендә. Килешәм. Гомумән төрле контент булырга тиеш татар телендә. Ну, соңгы елларда ул күбәйде. Мәсәлән, синең подкаст. Ну, әйтик, аннары Идел, Ялкын журналлары бик күп татар телендә. Нигә аудитория кичкенә булып тоела? Менә кара, син безнең карауларга карыйсыңдыр бәлки. Карыйсың син? Карыйм. Утырып бились килә бит инде. Ну, ләкин менә кара, әгәр дә процентны карасак, мәсәлән, шул рус теле аудиториясы ул зур, киңәя. Рус телендә белүче, сөйләүчеләр алар белмим, төп санын әйтәм, ну 180 миллион. Анда казаклар да керә, без дә керәбез шуннан да. 200-300 миллион кеше бар. Менә татар теле белүче алар 8 миллион әйтик. Һәм процентны без карасак, в принципе, процентны безнең шулай ук килеп чыга инде. Мәсәлән, шул әйтик анда. Ну, әйтик 5 миллионнан анда 1% карый икән, ул күпмәндә 50 мең килеп чыга инде. Шулай бит, ялгышмасам. Шул бер кешеләр инде шул контентны алар җитә табырга тиеш, аларны без яратырга тиеш. Ну, менә без тырышкан идек бер агрегатор эшләргә. Без аны эшләдек тә инде, әле T-Stop дип атала, T-Stop.tatar. Анда син керәсең, татар телле генә видеолар сиңа күрсәтелә YouTube'та булган. Без аны эшләдек, ләкин әлегә теге ничектер дәвам итмәдек. Бәлки киләчәктә, әгәр дә көч вакыт, энергия булса, бу проектны тиздән татар теленнән рус теленә күчерәчәк микән? Ясалма фәһем тәрҗемә итер микән тиз-тиз кенә? Видеоларнымы? Әйе. Хәзерге вакытта менә мин белгәнемчә, Минцифры, Гамәли семиотик институты белән бергә бер продукт булдырдылар алар. Speech татармы? Татар speechмы? Ничектер плагин куясың, нигә браузерга. Һәм шул YouTube'ка кергәч, шул тәрҗемә ит дигәнгә басасың да, һәм инде ул
рус тіліндеме, инглиз тіліндеме болған видеоны Yok, татар ne тіліне тәржімә керісінше етті. керек бит, керісінше керек. Керісінше. Инде бар, YouTube'та мен әйтәм бит, бір 4 ел элек инде француз тілінде информатика ибрлерін татарча қарадым, чөнки мен урысчаға тәрҗемә итәм француз тілінен неме? Аңламыйм. Башка. Чөнки информатиканы мен татарча өйрәнгән кеше. И мен татар теленә күчергәнем. Әйтәм, менә сәйдәс кирәк икән. Миңа шулай җиңел булды бассейннарны узганда мен француз теле дәресләрен шулай карадым. Татар телендә. Ул күчерәдер инде шул вакытта. Кирәк бит татар теленә, урыс теленә. Бөтен кеше сорый бездән. Ничә подкастларыбыз урыс телендә түгел дип. Мәсәлән, без Касим белән татар телендә сөйләшәбез, аннары бер сервиска куябыз бу видеоны. Һәм ул инглиз телендә безнең тавышлар белән инглиз телендә сөйләйме? Бу идеальный бер, чынлап әйткәндә, икенче телләр өчен ул бар. Бар менә Хайген дигән бер ясама фәһем технологиясында нигезләнгән сервис. Мәсәлән, шул Сәйдәш Мифтахов дигән минем дустым бар инде. Аны белән без шул Ачык университетта ясама фәһем буенча курс төшердек. Ул шулай социаль эшләрендә экспертный рилслар эшләде. Ничек эшләде? Ул алды 1 минутлык видеоны башта үзе сөйләде, үзенең жестикуляция белән. Аннары алды шул 1 минутлык видеоны Хайген дигән сервиска йөкләде. Ул аны аңлады, анализлады. Һәм инде аннары ул текст белән яза рус телендә. Инде әйтик бер 20-30 җөмлә язды. Һәм ясама фәһем видеоны шулай төзи, Сәйдәшнең тавышы белән, Сәйдәшнең жестикуляциясе белән ул рус телендә сөйләп бирә менә шу теманы. Һәм шуны ук татар теленә чынлап әйткәндә эшләп була. Менә шул сүзне башлагач, менә без яшьләр форумы канатасында нейротатарлар дигән бер шул технологиялар белән, яңа технология белән бәйле активистлар төркемен ачып җибәрдек. Һәм менә без алар белән үзебез өчен приоритет булган төрле юнәлешләрне билгеләдек. Һәм шулар арасында бар менә бу юнәлештә. Әлегә бу беренче юнәлеш булып тормый. Беренче юнәлеш дип без менә үзебезгә алдык. Ул татар теленең зур монокорпусын җыярга. Аңлатып китим менә шул. Нәрсә монокорпусын? Менә гади тел белән аңлатырга тырышам. Аңларсыңмы, аңламассыңмы әйтә алмыйм инде. Мин аңгара. Аңламас калам. Юк, аны әйтәсем килмәде. Менә әйтик, бар безнең бер якта китаплар, икенче якта баш мие. Менә баш мие өйрәнсен өчен һәм киләчәктә ниндидер нәтиҗәләр бирсен өчен, аңа менә бу китапларны укырга кирәк. Менә билгеле булган темалар буенча. Менә китаплар ул шул базалар, база данных, big data урысча. Менә баш ул модель. Нейронные сети, модель, нидер математический алгоритмнар. Менә хәзер мин аңлатып китәчәкмен. Менә без хәзер менә бу big data әзерлибез башта. Монокорпус җибез. Менә монокорпус ул шул зур дата. Без менә аны җыйгач, аннары төрле корпорацияларга зур җибәрәбез. Менә без татар теленең зур монокорпусын җыйдык. Һәм сез татар теленә үзегезнең модельләрегезне менә баш миенә өйрәтә аласыз. Аңладыңмы? Аңладым. Алар менә һәрбер корпорация үзенең модельләрен язган, үзләренең алгоритмын ясама фәһемнән. И менә алар татар телен алып, шуңа өйрәтә алар һәм киләчәктә менә аларның шул ясама фәһем нигезендә эшләнгән сервислар татар телендә җавап кайтара алачак. Менә бу без именно менә хәзерге вакытта текст белән бәйле. Шулай бар, мәсәлән, аудио белән бәйле корпус бар. Анда бар рәсем белән, төрле бар. Булырга мөмкин. Менә безнең беренче чиратта без приоритет буларак сайладык менә текст белән эшләүне. Менә беренче инде без ачык рәвештә менә бу монокорпусны бөтен дөньяга бирәбез. Кем тели куаныгыз. Бесем кебек Җәүдәт абый кебек ул эшләгән беренче клавиатураны татарча. Бесем һәм аны тишергә җибәрде. Булсын өчен менә шундый форматта. Шундырак форматта эшлибез. Без менә Гамәли семиотика институты белән дә бик дуслар алар белән гелемтәдә. Менә безнең хәзер максат менә шул монокорпусны җыю. Без җыйдык 300 миллион сүз. Төрле чыганаклардан, китаплар, сайтлар татар телендә максималь рәвештә сыйфатлы без аны җыярга тырышабыз. Максат 700 миллион сүз. 700 миллион сүзне җыйгач, без аны ачып бирәбез. Беренчесе, икенчесе инде без үзебездә менә ачык булган модельләр, төрле open source аларны кулланып, үзебез продуктлар шул нигезендә эшлибез. Һәм беренче продукт буларак менә безнең шундый теләк бар инде. Ул
мына Grammarly деген сервисni білесіңбі? Инглиз тілінде жазасың, қаталарың бар екен, ол айтам, мына бұл сөзді мында қолданма, бұл контекстқа тура келме, мында үтір қой, мында нұқта қой. Сен не, ярдәм итеп тора. Ул плагин рәвешендә, анда сайт рәвешендә бар. Һәм Менә менә бу кызыл әйбер юл белән эшләгән әйберләр. Һәм менә без татар теле өчен шундый ук әйберне эшләргә телибез. Мәсәлән, татарча син яздың, хат, мәсәлән, да әйтик, бер сүз урынына икенче сүзне кулландың, мәгънәсе буенча туры килми. Ул син әйтә, менә бу сүзне кулланырга кирәк. Монда мәсәлән, үтер куйырга кирәк. Монда хата бар, грамматик яктан, мәсәлән, а урынына ә язгансың, мәсәлән, да сәлам, да, икесендә дә ә язгансың. Икенче ә урынына безне а бит. Аңлатып китәм соң, син гармонизм законы булганга күрә. Менә аны да чынлыкта эшләргә була. Ләкин беренче версияларда әле аңлатып китмәс дип уйлыйм мин. Әлбәттә, бу инде бөтенсе менә без анда 15-16 кеше. Һәм алар барысы да бушлай эшли. Бу активистлар төрле җирләрдә яши, анда 2 кеше. Гомумән Франциядә чит илдә яши, анда Башкортстанда яшәүчеләр бар, Казанда яшәүчеләр бар, төрле илләрдә бар. Һәм бөтенсе менә буш булган вакытта керәләр безнең чатка, керәләр безнең инструментларга и эшлиләр. Һәм әгәр дә менә шулай ук безне тыңлаучыларга мөрәҗәгать итәм, әгәр дә сезнең теләгегез бар икән, монда катнашырга без ачык. Безнең платформа аккаунтларына керә аласыз. Гомумән минем шәхси битләремне табып яза аласыз. Без кешеләргә гел ачык. Бушка эшләргә. Хәтта хәзерге менә вакытта безгә монда IT белеме, IT белгеч бу мәҗбүри түгел. Менә хәзерге вакытта мәсәлән безгә филологлар кирәк. Без әлегә филологлар кирәк булган вакытта килегез. Филологлар безгә мен калса гомумән кирәк булачак. Шаңгыра менә филологлар безгә кирәк. Менә без хәзер менә шул сервисны эшләр өчен үзебез җөмләләрне бозабыз. Аннары филологлар аларны тикшереп төзәтеп чыга. Менә шул нигездә без менә шул баш миен өйрәтәбез. Ул аңлый башлый. Кайчан менә шулай язырга кирәк, кайчан менә шулай язырга кирәк инде. Монда баш миендә инде төрле математик формалар кирәк. Менә математиканы белү дигәндә, менә әгәр дә менә бу баш миен эшлисең килә икән, менә монда математиканы яхшы белергә кирәк. Аңлатыр өчен аңлыйм. Чөнки ул компьютерның теле, ул барбер машинаның теле. Ул бары математикага бәйләнгән инде. Evet, карале кызык. Менә карале, әйдә син хыялынып карыйк. Юваль Харари дигән бар галим, һәм ул сөйли нәрсә булачак, ничек булачак тормыш ясалма фәһем белән, име? Һәм аның вариантын мин сиңа анысы әйтермен, әлегә синең вариантың ишетәсе килә. Менә бер 10-15 елдан соң ясалма фәһем кирип тулган инде, име? Без яшибез, име? Бүтән эш эшләнелә ясалма фәһем белән һәм роботлар белән. Менә без синең белән хәзер сөйләшеп кенә утыра торган вариант булачак. Нәрсә эшли алабыз соң, ничек тормыш итәбез без? Ну, гомумән килгәндә, мен калса күп кенә түгел инде, кайбер профессиялар юкка бетәчәк. Ну, врачлар, стоматологлар. Юк, стоматологлар, әллә инде хәзерге вакытта тешне робот итә. Аңлыйсыңмы? Даже теге кирфекләрне куя торган менә бу кызлар кирәк булмый, чөнки алар андай куркыныч бит ул синең күзеңә инде робот төртсен инде, име, кирфек куйсын. Инде андыйлар бар. Беләсезме, менә мин шәхсән, андыйга бармас инде. Андыйга бармас идем, чөнки әле барбыр курку бар. Белмим, ничек киләчәктә бар микән. Но миңа калсам, мәсәлән, әйтик, кемне шылтырата, яшь. Хәзер дә менә роботлар кулланыла бит. Артына кеше кебек сөйләшә. Алга таба тагын да яхшырак сөйләшәчәк. Мәсәлән, бу профессиялар юкка чыгыр дип уйлыйм. Колл-центр инде. Колл-центр. Аннары, белмим, журналистлар белән нәрсә булыр. Но миңа калса, журналистларда кимер. Чөнки ясалма фәһем хәзер бик яхшы анализ эшли, аннары мәкаләләр яза ала. Блогерлар да кирәк түгел, әнә Сәйдәш уже инде ясаган ничек, син бер генә образны әйтәсең дә, аңа текст язып, ул сөйләп утыра синең урыныңа. Теге шәхес булгарак кешесе кирәк булачак, но менә блогерның эше дә җиңеләячәк. Аңа чыгып, студияда алып, камера куеп, монтажер табып, видео эшләргә кирәк булмаячак. Ясалма фәһемгә бер видеоны җибәрде, шул видео нигезендә ул икенче видеолар эшләячәк. Шулай эшләре бар. Тагын нинди профессиялар. Ну, мен әйтер, теге монотонный, теге рутинный
профессия бар, юкка чыгар дип. Машиналар ясау, ниндидер оборудование ясау, үйлер төзүү, йортлар төзүү, ул барысы да шулай ук роботларга куелырга мөмкин. Айе, калырга мөмкин. Курьерлар булмаячак инде йөри, әлбәттә инде хәзерге вакытта. Айе, хәзер дә Мәскәүдә мәсәлән шул Яндекс ширкәте бар, шул курьерларны куллана инде. Әйе, безнең ничә миллиард кеше яши җир шарында? 7? 8 миллиард кеше яшиме? Ничәсен соң куалык? Менә алар бит үрчегәннән үрчи. Беләсең, менә әйтик, ВКонтакте килеп чыкты, әйе. Аннары икенче социаль әле моңа кадәр SMM менеджер дигән Эш юк эш юк иде. Менә хәзер ясама фәһем килеп чыкты 2023 елда. Яңа бер профессия барлыкка килде, ул промпт инженер дип атала. Ягъни менә ясама фәһем дөрес нәтиҗә бирсен өчен аның белән аралаша белергә кирәк. Дөрес итеп промпт бар, дөрес итеп аңа эш куша белергә кирәк. Шуңа күрә теге миңа калса нидер яңа технологиялар, ул гел яңа профессиялар булдыра. Шуңа күрә монда миңа калса хәзерге вакытта кешегә бик теге гибкий булырга кирәк. Гел нәрсәдер өйрәнергә, гел укып торырга, гел теге трендлар кая барырга, шуны аңларга тиеш. Әйе, кара. Менә мин карап утырам, кара сөйлим инде. Утыралар кибеттә апалар име? Менә байтырып касса янында пик дибеме? Ортларында 6 тора инде электрон касса. Аңлыйсыңмы? Яны башына да килми бит 2 елдан соң син утырмаячаксың да пик итеп, син кайдыр барырга туры киләчәк икән, башына да килми. Кебек тоела миңа, белмим. Ул аңа сине утыра, эшен эшләбиме? Мин яхшы эшлим дип. Юк, менә син 2 елдан соң кирәк булмаячаксың инде. Белмәй тау нәрсә эшләргә кирәк микән бу ситуациядә. Миңа калса бу яктан дәүләт берәр ничек ярдәм итәргә тиештер. Яна дәүләт уйларга тиеш хәзерге вакытта дәүләт җир шарының бөтен җир шарының дәүләтләре бергә җыелып, моны туры уйланырга тиеш. Чөнки хәзерге вакытта, мәсәлән, менә шул бу апа эш тапмады ди, анасы икенче кеше эш тапмады ди, кирәк булмый башлады. Ул кешеләр бик күп буш вакытлы булачак. Мәсәлән, мин бүтән кеше әйтәм, фриланска китегез, фриланста шундый рәхәт. Мәйтәм әйдәгез, мин әлләнчә кешене шулай күчердем фриланска име. Алар миңа озар, "Ләйдә, без нишрә белмибез." Без 2 сәгать тормышың инде барлыкка килә юлга. Берничә тормышың сарыф итмисең име? Эшең тиз эшләнә, чөнки чәй эчеп утырмыйсың һәм коллегалар белән сөйләшмисең. И всё, син нәрсә эшләргә кеше белми. Кая барырга? Мин ашый башладым, мин тазардым, мин мондый фәлән фисмәтән. Мәйтәм, ну табырга кирәк, өйрәнергә кирәк үз тормышыңны, үз көнеңне ничектер матурлайтырга, кызык иттергә. Кеше булдыра алмый күбесе. Айе, бар шундый. Менә Ювал Хараш шундый әйтә. Бу кешедән тора инде. Кешенең мотивациясеннән, әгәр дә мәсәлән кеше аңлый икән, менә бу эш аңа ярый һәм аңа берәрсә дә башка кирәкми икән һәм киләчәк турында уйлый икән, ну яхшы булганын. Син дөрес әйтәсең, бу шушы кешедән тора икән, мин бик аңлыйм. Ләкин мин шуны Ювал Хараш әйтә. Кеше бушлыктан, менә бу вакытта күп булганга күрә, ул шаша башларга мөмкин. Әшәке юлга басырга мөмкин. Аңлыйсыңмы? Анда вариантларны әйтә. Әлбәттә, бөтен әйберне хәзер эшли роботлар ди. Һәм акча барыбер бар. Һәм һәрбер кешегә акча да бирелә. Теге җинхар шул урлама, кеше үтермә, мен сиңа акча бирәбез дип тә бирсәң дә ди. Барыбер кеше аңгырайырга, шашырга мөмкин. Чөнки нишлисең? Ашырга ашамлыгы бар, акчасы бар, биреп торалар аңа ай сайын. Аңлыйсыңмы? Менә ул әйтә, вариант булачак шундый, аның күз алдавы. Зур стена төзеләчәк, Трамп төзегән кебек. Һәм бер якта калачак кешеләр кем артта калган, һәм бер якта калачак кешеләр кем инде менә ясалма фәһем белән дуслаша алган, тормыш итә алган. Тегеләргә җибәреп торалар ашарга, гуманитарный помощь буларак инде име, бер-берегезне ничек эшләр эшләгез дип, безгә генә тимәгез дип. Үзләре рәхәтләнеп тормыш итәләр. Шундый вариантны күз алды ул. Бу теге "Время" дигән фильмны караган идеме? Шуңа ошаган, Шуңа ошаган, әйе. Ну бу белмим, алай әйтә алмыйм. Бик ышанып бетмим чынлап әйткәндә. Ул антиутопия инде бу. Антиутопия, бу фантаст вариантында, чөнки ул инде ул төрле вариантларны язган. Мин шусы искә калган. Шуңа күрә шундый. Так, нәрсә без бит инде юрап утырабыз синең белән. Менә бу бер моментларны. Син сәвлер микән дип. Һәм безнең юрау рубрикасы бар монда. Менә син юрауларга ничек карыйсың? Мин үземне, минем гомумән дөньяви принциплар ислам диненә нигезләнгән һәм моннан Сез каян алдыгыз? Шуңа ислам теге күзлегеннән карасак, киләчәкне бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Шуңа күрә монда теге, мин бик юрауларга ышанмыйм да, үзем дә бик нитмим.
Ләкин теге аңын бу рубрика сезнең шуңа күрә монда ничектер теге юмор буара кабул итабыз һәм менә мин Айвазның соңгы подкастын караган идем. Бүтән кеше әйтә бит Айвазны караганда Әйе. бүтән кеше шулай җавап бирә башлады. Айваз конечно трендсеттер. Әйе, яңа тренд шундый. Һәм менә Айваз әйткән иде, мәсәлән, мин рәис кырына килсәм, нәрсә әйтер идем? Мин менә уйладым да, мәсәлән, мин киң җәмәгатьчелек кырына чыгам да, инде нинди сүзләр әйтер микән? Шулай дип кабул итабыз менә бу рубриканы инде. Димәк, безнең рубрикада Ями Music Label-ның җырларын сиңа тәкъдим итәм. 5 штук булачак ул. Син берсен сайлап аласың. Һәм шуларның арасыннан сайлаганнан минутын һәм секундын әйтәчәксең дә, без синең соравыңа җавап табачакбыз. Так, Уразай дигән Зуля белән Мубай, Айдар Гайнуллиннар белән бергә эшләнгән җыр. Сагыну Зәринәнеке. Кабатлану Джунаныкы. Ноябрь ул Нур һәм Шәм шәһәрендә Җахвар. Кемнең җырын сайлыйсың? Уразай, Сагыну, Кабатлану, Ноябрь, Шәм шәһәрендә. Әйдә Нурныкын. Нурныкы булсын, нимә ярар? Ярар. Так, кара. 2 минутта 11 секунд. 2 минутта 11 секунд. Һәм мин сайларга тиешмен минут һәм секунд. Әйдә булсын 1 минутта 20 секунд. 1 минутта 20 секунд. Соравын там бит кабатлалып, Мин чыгам кешеләр алдына һәм шусын әйтәм. Карый әле. Яратучы Юктыр мине яратучы Беләсеңме, бар сине яратучы. Мин Нур белән каршы. Бар микән минем яратучы дип сорыйсың имеш син халык алдында. Чыннан да бит безгә кирәк безне яратканнар сизү. Мне нравится дип әйтә Мингел. Мне нравится. Бу шундый эгоизмның бер өлеше инде әлбәттә. Ләкин менә Юрамның шундый җавабы сиңа. Тагын әйтерсең бармы синең? Әйе. Әйтәле. Мин беләм бу подкастны минем якын дусларым караячак. Командам, Татформ командасы инде. Татформ командасына килгәндә анда бар төп 5 кеше. Һәм инде алардан тыш тагында безнең активлар бик күп. Әгәр дә командага карасак, анда 60-ка якын кеше. Һәм инде мин аларга сәлам әйтергә телим. 202-нче кабинет. Сезгә сәлам. Алмаз, Амил, Лейсан, Эльмира, Инҗе. Сезгә бик зур сәламнар. Мин сезне бик яратам. Һәм сезнең белән эшләгәнгә бик горурланам. Һәм алга таба матур итеп эшләрбез дип өметләнәм. Һәм инде калган активларга да зур сәлам. Шундый рәхәт име, шундый яхшы командагыз барысын да яратам әлбәттә. Һәм яшьләр форумында яшьләр эшләү бик сөендерә. Әйе. Иң мөһиме нәрсә миңа ошый. Гомумән Татформда инде безгә 20 ел. 2004 елда Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан инде булдырылган Бөтен дөнья татар эшләре форумы. Һәм инде менә бу елны 20 ел безгә һәм иң ошаганы менә бездә бар преемственность. Ягъни менә безне әзерләде узган буын, Ленарийлар, Гүзәлия, Зөһрә, Тәбрис абылар. Хәзер инде менә безнең буын килде һәм без әзерлибез менә киләсе буынны. Һәм ул шулай дәвам итә. Һәм иң ошаган әйбер шулдыр. Безнең бар үзебезнең теге дөньяга караш, үзебезнең бар бер шундый шигар. Максатларыгыз. Шигар, мәсәлән, ул татарчаны заманча, заманчаны татарча. Без менә шул шигарны куанып, кем белми шигар нәрсә ул безне. Ничек әле шигар русча була? Мин сорам. Татар сүзе мисың, ул гарәп сүзедер ул. Ул гарәп сүзе, ябышмасам. Татарчасын оныттым. Слоган. Менә безнең слоган бар. Татарчаны заманча, заманчаны татарча. Һәм ул менә слоганны уже берничә буын куллана һәм шул слоган астында эшен дәвам итә. Бик яхшы. Рәхмәт сиңа, рәхмәт командага. Тагын көтеп калабыз. Сиңа рәхмәт чакырган өчен. Кайнатма.